Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, hürmetli tamaşaçılar. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дип татар халык мәкале. Шуңа степ, олылар сүзен тыңламаганның киләчәге юк дип әйтәсе килә. Шуңа күрә бүген кунакка 9нчы дистәсен ваклаучы, олы тәҗрибәле Сәйдә абыстай Аппакованы чакырдык. Ассаламу алейкум wa rahmatullahi wa barakatuhu, Сәйдә абыстай. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Менә булай аралашуларыбыз бик кирәк бүгенге көндә халыкка аңлатырга, сорауларга җаваплар бирү. Бик рәхмәтемне әйтәм сезгә. Сәйдә абыстай, узган очрашу вакытында без гаилә кору турында сөйләштек. Бүгенге очрашуыбызны бала тәрбиясенә багышларга телибез. Гадәттә, бала ана карнында вакытта ук тәрбияләнә башлый диләр. Нәрсәне аңлата бу? Ничек була ул ана карнында вакытта тәрбияләү? Субханалла, бик тирән мәгънәле сорау. Иншаалла. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән бала ана карнында 121-124 көннән соң 4 төрле нигъмәт бирә. Баланың гомере, баланың һөнәре, баланың нәрсә ашаячагы, бәхетлеме, бәхетсеме булачагын. Менә шушы бала белән ана сөйләшергә тиешле. Туган чыга кадәр. Пәйгамбәребездән сорыйлар, баланы кайчан тәрбияли башларга кирәк дигәндә 1000 ел элек башларга кирәк дигән. Шуңа күрә ата-ана бала жан ингәннән соң икесе дә сөйләшергә тиешле. Нинди бала кирәк бу ата-анага? Теләкләр телисез. Бала тоя зур кеше кебек анага. Инде хәзер бала туды. Бала туганнан соң иң беренче оң як күкрәгеннән әгъүзу бисмилласын әйтеп ана имезә башлый. Әниемнең дәресләреннән сөйләйм инде. Бала туганнан соң, аннан соң баласын әни шулай инде өйрәтте. Кешеләрдә 20ләп чүпрәкләр була, бала чүпрәкләре. Әсендә 3 чүпрәк кенә булырга тиеш. Без аны пеленкалар дибез инде. Икесе аның алмашка, берсе аның я кунакка барганда, я врач янына барганда кирәк була, кеше янына чыкканда. Шуннан соң 40 көненә кадәр баланы кулга шушылай саласың. Шул вакытта баланы тәрәт иттерәсең, баланы тәртипкә өйрәтә башлый. Шул вакытта бала салкынайып киткәченнән тәрәт итәм, аннан соң үзенең пеленкасына баланы саласың, бала хәрәкәтләнә үзенчә. Қолын сузамы, аяғын сузамы баланы. Шуннан әйтә балага тәһарәт алдырды. Кичкенә генә банка, ярты литрлы банка инде бер чиста ару чүпрәгең булсын, баланы тәһарәт алдырасың. Шуннан соң пеленкасы чиста ару булса, яңадан баланы саласың, баланы яңадан имезәсең. Имезә башлаганча ана кеше sütni әзгенә савырга тиешле. Ни өчен дигәндә süt әшигә булырга тиешле түгел. Бала аны тыя. Әзгенә әшигән булса, бала күкрәк sütенә күкрәкне капмый. Менә ни өчен балалар ана имезә алмады дип зарланалар. Анага ебе бу. Аннан соң уң ягыннан әйткәнемчә имезде, аннары сол ягыннан, аннары теләкләрен теләп, биләүсәгә терәп салалар 6 айга кадәр. Хәзерге вакытта роддомнан бала туган йорттан алып чыгалар, күлмәкләр, әллә нәрсәләр кидертеп. Бу нәрсә дигән сүз? Сау-саламәт туган баланы гарипләндерү дигән сүз. Әле баланың һәрбер органы, һәрбер агъзасы ыешмаган, урнына ыешмаган баланы кайда әләнең қолын күтәрергә дә, аягын күтәрергә. Менә шуңа күрә безнең көн сайын диярлек балаларыбызның гарип балаларга ярдәм сорау модага кирип китте. Элеккегеләрне санамыйбыз бит хәзер, элеккеге заманда без. Шуннан соң 3 сәгатьтән соң гына баланы имезә. 3 сәгатьтән соң яңадан шуны кабатлый, баланы тәрәт иттерә, тәһарәтен алдырып, имезә, йокларга сала. Менә бу гадәткә ияләшә башлады бу.
Ondan soң bala үсә башлаганнан соң 40 көннән соң баланы пеленкага ашып сала. Бала хәрәкәтләнә, ыңгыраша, җәҗлый, баланы елый дип кулырга алырга тиешле түгел. Ул сөйләшә. Я үсә, я организмында, я фәрештәләр белән үзенчә аның сөйләме була бу елау. Иши катып еларга гына ярамый, баланы карап торырга кирәк. Бу вакытта инде аласың, я берәр җире арган була, авыштырасың, я ашысы килә, игътибар итә ана бу вакытта. Инде хәзер бала үскән саен утыра башлый, утырга гадәтләнә тырыша. Ир баланы 5 айдан утырталар, кайсы бер аның 3-4 айдан да хәрәкәткә килә. Кыз баланы 6 айсыз утырга ярамый дип әйтәләр. Аның гәүдәсе төз булырга тиешле, аның ирләргә караганда соңрак, өлгерәк күрәсең организмы. 6 айдан соң баланы утырта торган булалар. Әнием дәресләре бу. Инде хәзер шу 6 айдан соң имезгәннән соң 2 кулын күтәреп, әйдә балам, ашаганнан соң әпәр итәргә тиешлебез дип, 2 кулы белән баланың битен сыпырырга гадәтләндерә. Менә кайсы вакыттан башлана ул безнең ислам диненә өйрәтү кагыйдәләре безгә. Biz barabız Kur'an boyunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin vaazları boyunca onları biz hadisler deyimiz. Onlar negizinde şeriat kanunları, zakonları yazılgan Ebu Hanife mezhebi. Dünyada 4 mezhep var. Şulardan bizim babalarımız Ebu Hanife mezhebin sayılan Eş-Şafii 300 hadisini tekşirgen. Ebu Hanife 6000'ni tekşirgen. Talepler zor bulsa da bizning babalarımız şuşunu saylaganlar, biz şunun boyunca barabız. Ata ana şundan qaysı mümkinçilik var, şunu kullanatırgan bulgan. Hazır bala indi qaysı bir bala 9 aydan uqyirab kete, qaysı 1 yıldan, qaysı 2 yıldan söyleşü de şulay. Bu nerseden kan bile bara, jidi buğundan kele. Praktika ko'rsatdi, ish buğuna tugul 4 buğundan kelib çığa. Şu 4 buğunda birov g'olim bo'lsa, sening balang g'olim bo'lib kete. Alloh Taala şunu bergan bo'la bu. Geni biladi biz aytamiz endi. Mora. Arada bir isrik xuligan bo'lsa, Allohna saqlasin, o'zing molla bustay bo'lsang da, balang tartibsiz bo'lishi ehtimal. Allohna saqlasin. Endi hozir balang hozir сөйләшә башлагачыннан әзме күпме аңа күрсәтә башлыйсың уенчыгы белән. Баланың уенчыгында бала әкрен генә үсә, бала ата-ана сөйләшә тора. Аңлыймы бара, аңламыймы, ул үзенең вәгазен үзмәй. Әти кеше үзенекен өйрәтә, хатын кызы үзенекен өйрәтә. Инде бала үсә башлагач, аягында йөри башлагачыннан хезмәткә күндерә башлый ата-ана. Нинди хезмәт? Әтисе мисал өчен нәрсәдер төзәтә. Шу кыш белән эшлеме шунда. Бала күренерлек җиргә мисал китерәм, җиңел генә кадаклар куяда, балага әйтә: "Улым, анда кадаклар булыр, аларны миңа китер әле" ди. Игътибар итсәгез, ата-ана әйткән эшне бала үтәгән чагында турая, олы кеше булда бер үзен шәхес итеп сизә бу. Әтисенә илтеп бирде кадакларны. Әтисе шунда менә ялгыш җибәрәбез, бер сүз әйтми бала китә. Менә бу дөрес түгел. Ата-ана аны кочаклап ала, рәхмәтен әйтә. Эй балам, зур үстең шул инде. Ата-анага хезмәт итә башладың дип кулагына кертә. Бар балам, рәхмәт дип баласын үз орнына барып җибәрә, уйный башлый. Ул үзен ыргытмый, ватмый, җимермей, олы кеше кебек утыра ул. Әти-әнисенә карый, алар нишлиләр. Шуңа күрә ата-ана үрнәк булырга тиешлебез. Аның өчен үзебез шушы тәрбия белән тәрбияләнергә тиешле. Шуңа күрә өйләнгәндә чалбар кирсә ир, башын тоздырып ирләрен буяса хатын дип өйләнергә, тормышка чыгарга тиешле түгелбез. Үзеңә, парны, иреңә тормыш иптәшен сайлаган вакытта менә шушындый сорауларга җавап бирә алырга тиешбез. Өлгергәнме без никахка, юкмы? Безнең инде әти-әниләребездә торып карагыз, аннары карарбыз.
Менә тәрбие бирелмәгән балаларыбыз никахка барып керә, аннан соң никахлар өзелә башлый. Никах өзелә бер атнадан, никах өзелә бер елдан. Загысларга барам, адресларны алам, иләренә барам, сеңлем җаным, нәрсәгә аерылдың дисәң, иң башын селкетә, белми нәрсәгә аерылганын. Иң беренче безнең максатыбыз, ата-ананың максаты баланы тәрбияләү. 3 яшенә кадәр баланы хәзер ана нишләргә тиешле. Ана булырга, ничек хатын булырга өйрәтә баланы уенчыклары белән. Булар икесе ике профессия. Алар ылгы вакытта әти-әниләр миңа 3-4 яшендә мине сәндерәгә яткызырлар иде. Апаларны кая куйганнардыр, иде юк. Хатын кызларны җыярлар иде. Берсе өйрәтә ана булырга, берсе өйрәтә хатын булырга. Миңа Аллаһы Тәгалә якыны әз биргән. Мине сәндерәдә йоклый дип беләләр. Мен 3 яшьлек бала, аңласам, белмә, аңламасам да башыма сеңдерә килгәнмен. Булар өйрәтәләр. Беренче никахка кергәндә кыз бала ирене нәрсә дип әйтергә тиешле. Кайната кайнанасына нәрсә әйтергә тиешле. Тормышында ничек яшәргә тиешле. Атабыз Адәмне беренче итеп яраткан, 1 елдан соң гына анабыз Хаваны барлыкка китергән. Булар икенче темалар. Шуларны аңлатканнар. Аннары заманнар үтү белән ул гормоннар белән зәлиләгә әйләнгән. Аннары ул бөтенләй өйрәтү югалып киткән. Өйрәтү безгә һәр вакытта да кирәк. Ата-ана баласын нәрсәгә өйрәтә? Уенчык белән. Балам ди, әйдә ди, менә уенчыкта син ди, әни кеше ди. Менә бу сарыкның теге тезләреннән кимерчәкләр буламы, чиякләр, анда материаллар юк уйнарга, курчаклар ясарга. Менә бу синең балаларыңа өйрәт, балам. Әти, әни ашаганчы ризыкны капмаска кирәк. Алай итеп башта үзең капсаң, балаларың сиңа кадәр ризыкны капсаң, балаларың тәүфиклы, мәрхәмәтле булмый ата-анага. Шулай эшлә, балаларыңа әйт, мин карап торам, ничек әйтәсең икән дип, баланы шулай ата-ана булырга өйрәткән. Тәһарәт алырга да өйрәткән, мунча керергә дә өйрәткән, мунчага ничек барып керергә кирәген дә өйрәткән. Бөтенесен шушы уенчык белән өйрәткәндә хезмәт тә иттергән. Минем хезмәтем 3 яшендәге балага пишмактагы шиниякларны әни хәзерләп куйган инде. Түр ягындагы скәтер җәеп, аларны 5 кешегә җәеп куеп чыгарга матур итеп, тузларын, бурычларын, кашыкларын. Инде мин хәзер әниебез безне 4 белән 5 арасында хәреф өйрәтте, 5 яшендә намазга бастырды. 6 яшендә мин инде Юсуф белән Зөләйха китабын килгән кешеләргә басып сөйли идем. 6 яшендә пәйгамбәрләр тарихын гарәп телендә түгел, фарс борынгы татар телендә язылган, инде төрекчә сүзләре барамыз, кайтамыз дигән язма белән. Шуннан гарәп хәрефләре белән 2 бетне әнигә тапшырмасаң, ашка беренче чәйгә килеп утырга рөхсәт булмады. Менә алар киткәч, әнигә тапшырганнан соң уннарда гына иртәнге ашны ашаткан. Менә нинди таләп иткән борынгы кеше. Хезмәтен дә биргән 3 яшеннән. Хәзер миндә хәйләкәрерәк кич белән әнигә моны укытам да тиз генә түр башына менеп утырам. Аннан да шакырып төшерәләр. Әйтә, янәсе мин әле вазифамны үтәмәгән, өстәлгә табынны хәзерләмәгән. Менә әйтү генә түгел, таләп тә ителгән. Шушылай тәрбияләгәннәр баланы. Инде хәзер бала тәрбияләнде, бала мәктәпкә бара. Мәктәп баласын ничек тәрбияләргә? Анда бит инде мәктәптән дә тәэсир була, укытучылар, яшүсмерләр, классташлары, башка балаларның тәэсире бар. Менә андый бала белән ничек эшләргә? Менә монда авыр эшләр башлананда безнең. Синең иеңдә чагында тәртип булды. Мәктәптә бит бөтен кеше мулла быстайга иләсендә дә үсми. Динне дә алып бөтен кеше 100% үтәлми заманында тукталып торды 70-80 ел. Каян белсеннәр? Шул арага барып кергәч, кызык бит аларга. Алар сикергәндә синеке дә сикерәсе килә. Алар кычкырасы, әле аның яшеренме, ашыктанмы тәмәке тартканнары да бар, сугышканнары да булгалый. Синең хәзер балаң кайта да
bir vaqtni birinchi klassda bala aniqni maktabga eltdik, o'qiy boshlagach, o'ynay bu hozir o'yinchoqlari bilan. Dunyoda erlar so'gina turgan so'zlar bilan so'gina bu. Bala tinglab turgach yig'ilib keta yazdım. Maktabdan olib qaytgan bu. Balam men bu so'zlarni eshitganim yo'q dem. Ana kim aytasan da Volodya aytadi, onun atisi anisine şulay aytay ekendi. Hazır bala oyunçığına balalar oynaganlarga, soldatlarga men dol o'zi komandir o'ynay, bo'lib o'ynay, şulay qishqira bu. Men mаңарга aytamen de, "Ey oğlum, vannaga kirgeli kirdik de, men buning turushigan tushirdim." Demeni nişkisin ıyatı şanı көрсәтергә yaramıydı. Менә син әйткән сүзләрең шул агъзады гәшеннән бала йылады. Менә шуннан соң әйтәм инде балага, андый кеше сүзләрен тыңларга ярамый бала. Без өйрәткәннәр Аллаһы Тәгаләнең таләбе. Пәйгамбәрбез шулай өйрәткән. Безнең ислам дине шулай әдәпле, тәртипле, галим булырга таләп иткән, күрсәткән. Менә бу өйдәгеләрне син үзең күрсәтергә тырыш дигәшеннән бала шулай тәртипкә керә башлады. Шуңа күрә үскән сайын аңлатуны үзгәртергә кирәк. Кичкенә вакытта ата-ана әйтсә, шулай булырга тиеш, ата-ана дөрес әйтте дип үрнәксез дә әйтә. Ышана бу бала. Үсә башлагач, аңа үрнәк кирәк башлый. Хәзер инде син аны процессны үткән, үсемлек үскән кебек, шәшәк атырлык вакыт җитә торган кебек төрлесе бар. Үзеңә ничек кирәк баланы, үзеңдә өйдәге таләпләрне әкрен генә әйтмисең, балай шулай эшлә, балай алай эшләмә дип әйтә башлыйсың. Балам киләле, киңәшик әле. Балаңны җилкәсеннән кочаклап ал да әйт инде. Эй балам, менә бала әле бер генә бала булмыйча, икеш бала булганда бигрәк әйбәт, зурлар да барды, кичкенәләр барды. Кичкенәнең җилкәсеннән кочакла да утырыгыз әле балалар. Әти дә бар, син дә бар, анадан инде, ана дип сөйләшик инде. Бөтенесе булганда хәзер я әтиегез, я үзең ана кеше сөйле. Балалар, безнең нәрсәгә җыелдык? Киңәшебез бар сезнең белән. Киңәшик әле. Сез хәзер бала чага түгел, үстегез инде. Балага әйтәсә, кара абый, апаңларыңа алар инде зур кешеләр булдылар. Узакламый, син дә шулай зур буласың. Кичкенәдән башыңа салып куй. Менә без шулай киңәштек тә Аллаһы Тәгаләгә инану, Пәйгамбәрбез кем икәнен белү, Әбу Ханифа мәзһәбен, әдәп, тәртип, әхлакны аерым нәрсәләр икәнен балаларга әйтәсең, гынахны аңлатасың, урлауны, ялганны, әдәпсезлекләрне барсы да тизелгән анда. Минем 50дән артык ул мәктәпләрдә укыткан чагында аларны кайсы вакытта җыелышларда ата-аналарга да әйтәдерим. Җылы-җылы тыңладылар, аларга да кирәк каян белсен. Ата-ананың 3 төрле гаебе була. Ата-ана ялгыш җибәрә. Нәрсәдән? Бала белән сөйләшкән чагында бала әйтә, ыкмык итә, инде шатлана, нәрсәдер эшләгән, инде тыңлап бетерми ана. Ул яни дим инде мәктәптә нәрсәдер ваттым ди мисал өчен инде. Җәгелне аударган була инде. Бала шекләнә инде. Дип сикереп сөйли. Китапта тормый, син шулай инде котыргансыңдыр ди. Баланы тыңлап диканса дип әйтгәндә, соңгы сүзен хәкыйкатьле ата-ана тыңлап бетермәгән аркасында син аны ачулана башлаганда бала синнән ерагая. Бер хатабыз. Икенчесе, менә син 3 яшьтәге балага да берне сөйлисең. 1нче класс баласына, 5нче класска, 7нче класска, 8нче класска, 11нче класска да бер төрле сөйлисең. Без аны яшь арасын bilip сөйләргә тиешлебез. Сәйд абыстай, менә бөтен кеше дә баланы кичкенәдән тәрбияләп үстерми бит. Кемдер соңга кала. Менә яшь үсмерне намазга ничек китерергә, ничек кызыксындырырга? Хәзер намаз тирәсендә. Хәзер баланы әйтте кичкенәдән кайсыдыр республикага баргачыннан алып китәләр бит. Саратовский өлкәсе, Ульяна, Чувашия, Мариэл, Екатеринбург, Мурманск, кая заказ бар, шунда алып китәләр инде. Хәзер bir җирдә Мариэлнигә микән имамга кирттеләр инде. 20ләп кеше туганнары җыелган, намаз укыйбыз. 9 айлык бала намаз каршында тәгәри, игътибар итмибез. 2 яшь белән баручы
bir yaştan 2 yaş bilen baruşup bala var. Bizge qarıyda jata, hazır ikaraga kelip başın, mangayık, dım ettirip bere bu hazır. Bilmi bittidirge kerek ekeningini. Jılmayabız indi özümüze namaz. Mene şuşulay şu vakitte bala namazga gadetlenirge tiyişli okurga. 5 yaşına kadar tügül 2 yaşından. Hazır mektepke gitti bitindi bala. Namaz okuydu. Hazır bala kaytkaç namazda mümkünçilik, namaz okurga mümkünçilik bulmadı o zamanlarda. Hazırki zamanda mekteplerde namaz okurga bölmeler var. Bölmeler bulmazsa direktör bile söyleşirge gerek, buldururga gerek. Dinge karşı yok hazır, karşılık yok elhamdülillah. Hazır bala kayıttı indi, anda okuyalmadı. Anın teharet alırga da mümkünçiliği bulmadı. Teneffüsler kıska 15 minut kına. Hazır kayıtkaşından farzlarını okuylar. İrtengi namazını okup gitti. İrtengi namazını ile vakitinde 1. klası kaytıp kaytkaç okuy. Tegiler ile ikindi jitkenşi kalganların ide farzlarını onlar 11'ler alar ucu bileler indi. Mümkünçilik var iken farzlarını ol mektebinde okup bayda ilgiri almasa kaytkaç okuy farzlarını. İrtengi namazda farz artından sünnette okula. İle namazında farzı okula, ikindi namazında 4 rekaat kına okuyuz indi, akşamның farzı da okula, sünneti de okula. Hazır bizim yasık namazımız var. Yasık namazımızda bizning indi 10 rekaatga yakın bitindi. 4 rekaat, 9 indanın barası, 4 rekaat farz, ondan sonra 2 rekaat sünnet, ondan Vitr vacip biz var, namazımız var. Mene mında bu namaz tüngün namaz ortından okulatırgan bu. Bu vacip namazımız. Bizning babalarımız bulay uylagan. Bir yıklap kitkeşinden namaz okurga birisi de turmayacak, tura olmayacak. İşten kaytkaç burungu kişi kıyaş baygaş işinden kayta balasın koragan, terbiyelegen, yasıgısın okugan, organ, tağın yartı 1 saatten soň tura olmaganın anlap, şulay uylaşıp kagide çıgaralar, yasıgı namazından soň tutaştan okurga bu namazını. Tura alasın iken tüngü namazga turasın, tura olmysın iken bu buruç tugul, savaplı namaz. Peygamberimiz anlata Allah-u Teala'nın taleplerin kimge de tüngün en kadirli, en savaplı nindi namaz degende tünle tırıp okugan namazdı. Savapını jiyasın kilse balana anlatırga tiyişli. Balalar mene bu namazını şuşulaydı. Talep ettilmey, aşılanılmay, kıynalmay, İslam dinine kışlağı yok, anlatı var. Bu balalarga şuşulay özünüz anlatasız. İlengeç balalarınızda da men öğretkenlerine deyip ana kişi unutmağız. Mene bu bizning kileşek tarihimizga yazılatırgan. Bizden sen kelgen yaş buğunlarga 50-60 yıllarga kitetirganı gırıp gadetlerimiz, dini taleplerimiz, tilimiz şuşulay estafetini biz biriga tapşırıga tiyişli balam, unutma. Bizning bitimizge kızıllık kiteriga tırışmağız indi. Buldura algan hatli özümüzde biriga tırıştık, özümüzde sizden bile birge barabız. Biz tağın meşitlerge de bir gerek barıp okuruz. Belki tecvid hükümlerini yamartırız. Kur'an okurga tiyişlerin. Men de sizden bile barırmın vakitin bulganda. Şuna göre işlerini buluşasız rahmet sizge balalarım deyip ulusun da kışaklap alsın. Yakın özünden gitmesin. Şuna yok irinle de yakın iterge gerek. Ana da gerek, nerse gerek. Nas gerek, жылы söz gerek. Seydi abıstay, ota-ananın balaga nindi hakkı var? Hakkı en birinci anı tudurdu, terbiyeledi, kaidelerini öğretti. Mine biz söylegenlerin barsında şunu öğretmese ata-ana gınıklı bula. Mine men söylep ötkenlerinin barsında balaga ol eytirge tiyişli. Indi bala jitlikkenden soň anı gaileli iterge buruşlu atana.
Ул бала үз тапканнан соң карап йөри. Безнең нәселебезгә, безнең улыбызга, я кызыбызга үзебез белән куда-кудагыйлар булып йөри алырлык дигән гаиләне тикшереп йөри. Ахырдан алар мисал өчен я дуслар булалар, я арада димче була. Хәзер димчене яучы дип әйтәләр, димче иенә чакыра. Безнең дә улыбыз, кызыбыз өлгерде ди, син үзеңнең ди күңелеңә ди күңелеңә дигән түгел инде, башыңа ди, зихенеңә ди кертеп куя әле, безне ди санга санап куя әле дигәч, хәзер яучы әйтә, бар ди, менә шушы кешеләр белә ди. Менә шушы кешеләрдә кыз бар, шушы кешеләрдә егетләр бар. Үзегез нәрсә дип әйтәсез? Әйдә таныштырам мин сезне дип таныштыра башта ата-аналарны. Элекке заманда ата-ана бала үзен кайгыртып, балаларны кыз белән егетне берсен-берсе күрсәтмичә, никах алдыннан кыздан рөхсәт сылап, кызыр ишамыр шуңарга дип рөхсәт сораганнар. Ни өчен дигәндә җәннәт аналар астында, җәннәт дигәнгә күрә кыз бала дәрәҗәле була. Борынгы гарәпләр элекке вакытта кыз бала хатын кызга игътибар булмый. Кыз бала туса живой киенчә күмә торган булалар. Подряд дип әйтгәндә, рәттән кыз бала туа торган булса, хатынны да күмә торган булганнар. Пәйгамбәрбез заманында Аллаһ Тәгаләдән сыгынып сорый. Бу бит анады, ана газиз баласын күмәде, 9 ай тутырады. Бир миңа бер хөкем дигәшеннән, менә аналарының аяк астында җәннәт дип багаз сөйләнә башлаганнан бирле, аналар хәзер инде кадерле, хөрмәтле булдылар инде. Менә шушындый кагыйдәләрне өйрәткәннән соң нишлибез хәзер? Тынычланмыйбыз, без аны өйрәтергә тиешлебез. Әгәр синең үзеңдә булмаса, иреңдә бар икән, әйтәсең, миңа әтияни буларны миңа кертмәгән, ярдәм итәле, хатын кызы өйрәтә торган булса да, син өйрәтсәң дә була, ата булып өйрәтәле дип, ата булырга өйрәтергә тиешле. Шул вакытта хатын да тыңлап торырга тиешле, ата-ана өйрәткәндә. Сиңа да дәрес була бу. Син әйткәндә ир дә тыңлап торса яхшы була. Менә хәзер инде тормышта нәрсә булачагын ата өйрәтә. Моны никах булганда гына түгел, туганнан бирле өйрәтә башлый. Әни миңа әйтә, кызым, менә үсәрсең, укырсың, тормышка чыгарсың, кайнанаң булыр, кайнатаң булыр. Алар бик хөрмәтле кешеләр. Кайнана ул белән минем арада тары ярмасы кадәр генә ара. Син аны кадерләргә тиешле. Никахтан соң анасы бала үстергән анасы җавап бирми, кайнана җавап бирә минем балам өчен. Шуңа күрә ул бик кадерле әниең булачак. Кайната кайнананы хөрмәтләмәсәң, бездән хәердәгә булмас, безне иятка калдырма. Шуңа күрә тур башында бер баш чат угылдайны пишмакта кайната кайнанага, берсенә бер пишмакта югарыда тур башында кунакка килгәч безгә, ишек янында берсендә балаларга, ишек янында берсендә үзегезгә. Әмма алар берсен-берсе төнлә күрергә тиешле түгел. Я ул шыбылдык белән томалана, я ул шаршау белән әхлак була, алар бер-берсен күрергә тиеш түгел дип өйрәтә. Менә шушы кагыйдәләрне 4 яшендә барган балага кайната кайнана белән дөрес әхлаклы тормыш белән хөрмәт итәргә өйрәткән ата-ана. Хәзер нәрсә дибез? Кызым, кайнана белән торырга тырышмай инде, дибез. Кайнана сандык әле ул, бала караучы, аңлаган кешегә. Хәзерге вакытта кайната кайнана эшләп тора, 3 яшенә хәтле баласын күтәреп йөри дә, бала тәрбияләү була. Мин әйтерем, хөкүмәткә дә 3 ел акча түләгәч, нигә хөкүмәт бер генә мәртәбәдә тикшерми икән, дөрес тәрбия бирәме баласына? Дине булмаса фән буенча төкермә, гөлләрне сындырма, агачны сындырма, hayvanlarını, pisilerini, etlerini rencitme degеннәрне дә өйрәткәннәрне, баланы күзәткәнне. Бер генә әдәмдә бу турыда бит тикшерүче, саклаучы юк. Шуңа күрә бөтен тәрбияне ата-анага йөкләгән Пәйгамбәребез дә, Аллаһы Тәгалә дә аның өчен савап бирә.
bir tık kine mine hizmet işleseniz de deyinde bir iş işleseniz de bir tık da yuğalmaz min dedi. Minanı dünyada verirmen diye Allah-u Teala. Dünyada biri olmasam bargan yerde kıyamet gününde verirmen. Ornunuz cennette bulur degen kapilkını tutarıga tırışa. Mine şuna göre nindigine ağır turmuşubuz bulmasın. Buldura olgan kadar sabır etek. Sabır etinin tebe altın degen burungular. Allah-u Teala ayta bir saatke bendem sabır etsedi. Şunun katli ecrini verdi. Bir yıl nefil namazası okugan, bir yıl nefil urazası tutkan savabın verirmin dey. İndi hazır şunu da anlata. 50 yıl kabirde yatkanğa qaraganda dünyada La ilahe illallah dip eytu hayırlırekti. Şuna göre aşıkmaska gerek kabirge barıga. Yok barını aşamaska, tiyişlisine qarab aşarga, selametlikni saklav farz etip berilgen. Kur'an'da farz etip berilgen iken, nervlarımızını yokka barga bitirmeske, yol kuyuburak yaşarga. Aşık kelimine 2 minutta tücerligimiz var. İrnekide hatın kızlıkıda, kubrak hatın kız yol kuyayındı. Onları şatlanıp da kuyabız hele. Allah'a şükür şol vakitte etmedi hele aşı bitip gitti deyip. Tüzerge, sabır iterge, Allah'ı Teala'ga rahmetimizni jetkirge. Büyük rahmet Allah'ı Teala'ga. Ata-analarда, Tatar milleti de, başka milletlerde bizning Tataristanımızda yaşayışlarga da her ailede de tinchlik bulup, balalarımızda tevfikli, şefkatli, merhametli bulup, alardan tuğan, alarga tutaşkan balalar da muhabbetli, merhametli bulup, alardan tuğan balalar da sağ selamet bulup, mümin, Müslüman bulup, galim bulup, ilkinge yaraklı ömür geçirip, Allah-u Teala'nın kuşkanlarını ütüp diğanlarından tıyılıp yaşatırgan insanlar bulup yaşap, cennetleri bizde de şuşulay sayırıp birge şıraşıp bıtırgan nasip bulsaydı. Bala etiyenigen nerse tiyişli? Nerse işlerge tiyişli derinde. En birinci, irte bile tırgaşından sağ selamet tırdın mı en iyi deyip kuşaklap alırga tiyişli. Doktora tırıp gitu tugul. Etiğine şulay yok. Etiyim selam, isen sağ tırdığız mı deyip. Bu ata ananı hürmetlevinin birinci harifi. Ondan soň taharet alarga irendinde, taharetin alarga tiyişli. Kirek iken, tirlegen iken, salkın suğurak bilen gusülün kıyınıp alsa da bir geybet, bannısına kırıp, ondan soň Bismillah'sın aytıp, aşı başlarga tiyişli un kulu bilen, sulagay bulsa da aşağını un kulu bilen gadetlendirge kirek. Niçin? Hazırki vakitte 12 üniversitet, 6 akademiya nauk Kur'an'ı ireneler, nersege iretesin oldu. Bizning etiyeniler, burungular irettiler, şulay bulurga tiyişkine deyip, bular anlatalar indi, niçin tiyişligini anlatalar. Hazır tiyişlikni anlatkan şağında, on yağımızda da, on положительный энергияда, Rus dilinde yazılgan. Son yağımızda отрицательный энергияda. On yağındağı energiyamız bilen aşağında bizge selametlik bire iken, bereket bire iken rızığımız. Sol kolu biz bilen aşasak, sol yakta avru iken, şul rızıkны aşağışından gövde bizge avru jila iken. Şuna göre solagay balagada bunu anlatırga gerek. On kul bilen görüşebiz, 2 kul bilen görüşken vakitte de kullarını silkememiz. Oňay energiya erlerden düşmeyken, hatın kızdan kolun silkese, yazdırak köterse, düşeyken, şeşten düşeyken, şuna göre şeşni ururga kireyken, taralgan şeşni asılındırıp kına yersek, oňay energiyalarımız jirge düşe barayken, tiskeri energiyamiz, magnetde, kvant mekanikası bilen, kvant kırları bile anlatalar bularını. Tekniski bozlarda sapramat degen fen bar, alarını bileler, anlatalar. Kvantını ebilerde balalıda bilmegeç, minaları magnet kişi gibi anlatamalarga. Mine şuşu ağırlığımız, bizning ağırlılarımız,
Düşmeyken magnet gibi. Elektriki vakıtta şuşu hatın kızdan oңай энергияны саклап калыр өчен тимер сакканнар, тимерне сакмаганнар, алтын шулпылар такканнар. Хатын кыз сәламәт булып яшәсен өчен. Бала хәзер нәрсә? Мәктәбенә барган чагында да әтием, әнием мин киттем, мәктәпкә дип китә инде. Кайтканчы очрашканчыга хәтле дип. Шуннан кайткачыннан да әнием, әтием мин кайттым, ни хәлләрегез бар дип Хәл белешергә тиеш. Янәдән шул ашаганда кулларын юып, менә бу кагыйдәләрне барсында эшләргә тиешле. Бала үсте ди, иләнде ди. Иләнгәч инде бала ата-ана картайгачыннан сезнең хезмәтләрегез безгә хәзер кирәкми инде дип, ата-ананы картлар йортына илтеп куярга ярамый дин буенча. Зур гынах була. Без аны тәрбияләргә тиешле, бала тәрбияләргә тиешле. Чөнки дөньяга чыгарган Аллаһы Тәгаләнең рөхсәте белән, кыдрәте белән алар аны тудырган, ашаткан, эшерткән, укыткан, кешиткән, галим иткән, иләндергән, инде карау вазифасы да картларны булгачыннан да карарга тиешле. Үф дип әйтергә дә кушмаган Аллаһы Тәгалә. Алай дип әйтү мин сине туйдым дигәнне мәгънәне бирә икән. Менә аның вазифасы кайткачыннан җылы сүз белән килгән килендә, булган кияүдә сөйләшмичә телефонда уйнарга гына рөхсәте юк. Әти, әни дип эндәшәме, бабай, әби дип әйтәме, кайтып кергәченнән хәлләрен белешергә кирәк. Авырса хәлләрегез ни хәл дип, кайнар чәй китереп булса да, терелерсез Аллаһы бирсә, бу вакытлыча гына дип, җылы сүз әйтсә, аларга да җылы сүз җитә. Адәм баласына әз нәрсә җитә. Атна нижанды bir şair var. Adam balasına az jetedi, bir jılı söz jetedi, көңіл üretirlik jılı söz jetedi. Bir jılı söz. Көңіл üretirlik jılı söz nerse bula, jılı sözün bilen eytu, rahmet eytu, kanagat bulu, ata-anaga gına tugul, elhamdülillah, turmuşum var, elhamdülillah, nikahım tüzük, elhamdülillah, balalarım isen sav, üzübüz isen sav, işim var, aşarımızga var, tırımızga var, uramlarımızda tanıklar yürümeyim, kibitlerimizde ikmeklerimiz tulu, elhamdülillah, rahmet sana Allah'ı Teala deyip, gıibadet kılırga, namazlarımızı okup, dualarımızı kılırga tiyişle, balalarda, özümüzde, mene iki arada ara bulurga tiyişli tugul. Allah'ın rahmeti yavsun sizge Seyda Bustay bugünkü əngəmə üçün, şəxsən özüm üçün bik faydalı buldu, bik kızıklı buldu. Tamaşaçılarımızga da şulay faydalı bulgandır deb ümitlenim. Peygamberimiz öyrəti, bilgenini kişiге öyrətmişə, ölüp gitsen kabır gazabının en ağırı bulurdu. Bütün kişiге de iş yaşına kirmegen biteli. Men alarını birip ülgürge kerek. Hazır 90 yaşı, jitkeşen 90 bile baran bitindi. Mena kelip tirelgen, eliminde birilmegenler bik köp. Şuna göre men sizge kilgeler men eli inşallah Allah verirse. Rahmet bizlerini tınlavşılarga, rahmet sizge. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli bizni tınlavşılar, rahmet yığıştırışlarga, rahmet hocalarımızga, rahmet Allah'a Teala bizge. Sağ bulunuz şıraşkançığa kadar. Amin. Hürmetli tamaşaçılar, bugünkü çıgarılışımız sizge kızıklı hem faydalı bulgandır deb ümitlenip kalabız. Kilesi ışıraşılara xətli. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.